Ляпота! Әле ярый, хатын, син очрадың. Мәңге кайтып җитеп булмый. Мин сине кайчаннан бирле эзлим бит инде. Кибеткә киттек тә югалдың. Кая йөрдең син? Хатын, ни ярай, мин түгел, тележка виноват. Нинди тележка? Теге гипермаркетта үтә торган бар бит. Аны менә туры итәсең, ә ул чукынчык җанга сүри. Сүри-сүри җанга кителгән. Ирония судьбы да кебек чүт кеше хатынны квартирасына килеп күрмәдем. Наденька янына. Кайсы Надя? Син әстә кино караганың юк, что ли? Ипполит хатыны. Надя дим. Ну, Ипполит несчастный, кайтыйк кына, күрсәтәм мин сиңа. Күрсәтерсең, күрсәтерсең. Юлда бара как такси. Син хатын мине неси. Син овчарка ничава. Аттан да катырак чаба. Яңа елны каршылыйк. Квартирларны бутамыйк. Әйдә, на, вперед, алла. Киттек, әйдә, киттек, киттек.